Қауымғығыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсима Эштанова, программабыздың қонағы Дәулет Елышы құрылтай депутаты Юнир Құтлығожин. Юнир Ғалмиянович, қауымғығыз. Қауымғығыз. Шылайтып, әлгі вақытта Дәулет Елышы құрылтайында нендей тыңлаулар өтәғымен депутаттар неміне мәшғүл? Март айының 25-інде біздің ұлтырыш бола, Дәулет Елышының құрылтайының ұлтырышы бола. Біз бұл ұлтырышта ике зор мүхим мәселелерді қарға енабыз. Біріншіден, біздің Башқұртстан Республикаһының хөкүмәтенең үткән елғы эше буенча, һөҗүмтәләре буенча отчет докладын тыңлаячакбыз һәм Башқұртстан Республикаһының прокуратураның эшен тыңлап үтәчәкбез. 2020 елда байтак кына эшләр эшләнелде үзебезнең республикабызда. Буны әйтергә кирәк инде, пандемия усурында күп кенә авырлыктарда кисерергә туры килде. Шуңа карамастан безнең промышленностьта үсеш күзәтелә, күпкә булмаһа авыл хуҗалыгы. Мөһиме шундай ниндидер бер тигезлекне һаклап кала алдык, шулай бит. Менә шул алган үрлектәрде бирмәнек дип әйтергә мөмкин инде. Промышленностьта үсеш бар, авыл хуҗалыгында адаккы 5 ел эчендә 4 миллионнан артык иген хугып алу тоже үзенә күрә яхшы һөҗүмтә дип исәпләйм. Шул ук вакытта җитешсезлекләрдә күп кенә үскә калкып сыкты. Ул җитешсезлекләр өстендә біз мына халыктың сайланган депутаттары хөкүмәт менән берлектә шуларды мына 2021 елда төзәтү өстендә эшләрбез дип уйлыйм һәм дә без яхшы күрсәткечләргә өлгәшергә тиешбез. Һәм депутаттар пандемия аркасында онлайн эшләне, әле бу сикләүләр алындымы? Сикләүләр алынды. Без уже әйтәйек инде, құрылтайда депутаттар барыбыз да бергә йыелып, 2 залда үткәрәчәкбез. Һәм менә ошо март айында депутаттарга безгә мөмкинчелек барлыкка килде. Халык менән очрашып, уларның мөрәҗәгатьләрен һәм заявленияларын, гаризаларын караячакбыз. Мына үткән елның эш һөҗүмтәләренә мин үзем дә эстән генә янып көйеп йөрим инде. Ул онлайн режим, ул аралашуга бик мөмкин. Аралашу ул әйтәйек күңелгә ятып бетмәй. Мына шуның өчен без өйрәнгәнбез бит инде, халык менән очрашып, аларның мәсьәләләрен уртага алып, хәл итеп, шулай ук власть органдары менән эш иткәндә ул онлайн экрандан экранга хәбәр һөйләп, ул менә живой общение булмагас. Яннар аралашуга әйтмәй инде бары бер нәмәләр. Шуның өчен менә уны бик хуплап бетмәйм инде мин. Тиздән апрель айында Дәүләт Елышы құрылтайда авыл старостлары турында закон буенча ул нисек тормышка ашырылуы турында тыңлаулар үтә. Буна уга әзерлек әлеге вакытта нисек бара? Гомумән буна 2 ел самаһы бу закон кабул итүгә үтте. Әһмияте нимәлә булды һезнең фикер? Бұл закон авылдагы старостлар турында бик кирәк закон дип исәпләйм. Чөнки менә хәзерге вакытта колхоз совхозларның менә әйтәйек авыл биләмәләренең дә депутаттарының кәмүе, ул һаман да халык менән аралашуга әйтәйек авырлыктар тудырды. Чөнки элек парткомда булды, правкомда булды бит инде. Менә авыл хуҗалыгы җитәкчеләре менән берлектә ул эш алып барыла торгайны. Һәр беренә бүленеп алынган эш ул еңелрәк тоела торгайны. Хәзерге вакытта авыл советында әйтәйек бер башлык торып калдыла, ул үзе баш, үзе түш. Шуның өчен ул халык менән аралашу мәсьәләһен күпкә тоткарлык тудырды. Шуның өчен старостларны һайлап куюы ул бер яктан халыктың әйтәйек представителе авыл биләмәһендә, икенче яктан ул
күп кенә социаль һәм экономик мәсьәләләрне хәл итәргә ярдәм итә. Мәсәлән? Мәсәлән, моны старостлар итеп һайлап куялар авыл тормышында, авылда әйтәйек, иң авторитетлы, грамотлы, абруйлы кешеләрне һайлап куялар. Уларның араһында ир-аттар да, хатын-кызлар да бар. Моны без үзебезнең республика комитеты линиясе буенча һәм шулай ук Курултай линиясе буенча депутат буларак районнарга сыгып очрашабыз. Старостлар менән очрашырга туры килә. Улар киләләр бит үзләренең шәхси мәсьәләсе буенча түгел, авыл биләмәһе, авыл халкы проблемаһы буенча юлдар мәсьәләләрне күтәрәләр. Моны әйтәйек, авылда юлды ремонтлау, юл төзү, я булмаса клуб юклыгына зарланып киләләр бит инде. Шулай ук әйтәйек, эскилеккә көрәшү мәсьәләһендә лә улар әйтәйек бик зур урынды алып торалар. Шуның өчен без моны үзебезнең комитет эше буенча апрель айында публичный слушаниелар үткәрергә уйлайбыз бит инде, планлаштырабыз. Ягъни һез хәзер халыктан тәкъдимдәр, ниндидер уларның фикерләрен яһагыз. Әйе, моны ошо үткән ел ярым, 2 ел эчендә хәзер без анализ эшләргә тиешбез. Ул старостлар тарафыннан ниндидер эшләр башкарылды, ниндидер мәсьәләләр әле хәл ителмәне, нишләп килеп туды. Чөнки мин старостларны аңлайм. Улар бит түләүһез эш, на общественных началах. Җәмәгать башлангысында, әмма түләүле итәргә тәкъдимдәр булгайны. Тәкъдимдәр булды, но безнең әле пока бюджет позволяет итмәй. Шуның өчен Сикле. Әйе, бюджетыбыз сикле, шуның өчен әле андай мәсьәләне хәл итеп булманы. Шуның өчен мин бик тә аңлайм старостларның. Ниндидер төзәтмәләр индерелерме бу тыңлаулар соңында? Төзәтмәләр кертелер дип уйлыйм. Чөнки старостлар үзләре лә аңлап тора бит инде, кайсы яктан плюслары бар, минуслары бар. Шул ук вакытта үзебезнең һайлаучылар да әйтерләр дип уйлыйм. Шуның өчен Тәкъдимдәр кабул итәгез, көтәгез. Тәкъдимдәр кабул итәбез һәм ошо публичный слушаниеларга сакырган иптәшләрне килүен көтеп калабыз. Шулай ук 2021 ел ул әүзем озын гомер һәм һаулык елы дип белдерәнде. Буны сәламәт гомердә озайту һәм сәламәтлеккә игътибар яһәтеннән нинди эшләр башкару кирәк һәмеңсә? Бұл бик яхшы идея, һәйбәт лозунг, республика масштабындагы ул политик әйтәйек, сакыру һәм дә безнең хөкүмәт ягынан ниндидер материал, мораль яктан ул направление бирә, юнәлеш бирә безнең халык өчен. Шуның өчен мин үзебезнең Башкортстан республика халкына мөрәҗәгать итәм инде. Ул әйтәйек, хөкүмәт кимәлендә алган пландарды тормышка ашыру өчен без үзебездә актив катнашырга тиешбез. Үзебезнең сәламәтлекне карарга тиешбез. Моны вакытында диспансеризация үтәргә кирәк. Больницага барып үзебезнең һаулыктың әйтәйек состояниеһен белеп, шулай ук әйтәйек моны Нимәләр борсыха, инде мөрәҗәгать итәргә шулай бит. Если һаулык безнең борсы икән, аны ниндидер дава кабул итәргә кирәк, даваланырга кирәк. Уж дава кирәкмәй икән, безнең бит табигать бай, әйтәйек, дары үләннәре менән шөгыльләнергә кирәк. Һәм эш менән балигъ булһаң, бернинди дә авыру безне бөтен авыруда урап үтәр дип уйлыйм. Һәм шулай ук Курултайда ошо көндәрдә яшьләрдә һәм үсмерләрнең тәрбияһенең кагылышлы түңәрәк өстәл үткәйне. Онда яшьләрдә спортка алыктыру буенча байтак кына тәкъдимдәр ишетелде. Буны яшьләр тәрбияһендә спорт, физик культура ул нинди урын алып тора? Һәрбер үсмер өчен ул әйтәйек, спорт ул төп урынды яуларга тиеш. Иң тәүдә сын барында яхшы итеп укырга кирәк, ата-әсәләр менән
өйдәге эштә, бакса эшендә актив катнашырга кирәк. Ата-әсәйдең, картатай, картәсәйләрнең әйтүен көтмәскә, аны үзе аңлап, бала үсергә тиеш. Шулай ук менә шуларга өстәп инде әйтәһе килә, спорт белән шөгыльләнергә бигрәк тә кирәк малайҙарга ла, ҡыҙҙарға ла. Ул сөнки әйтәләр бит инде, в здоровом теле здоровый дух дип. Ысынлап та спорт менән шөгыльләнү, физик культура менән ҡыҙыҡһыныу ул үҫмер быуынға бик мөһим, бик кәрәк. Һәм бына һуңғы осорҙа Дәүләт Думаһында шундай тәҡдимдәр яңғыраны. Спорт менән шөгыльләнеүгә киткән сығымдарҙың һалымын ҡайтарыу буйынса шундай тәҡдим индерелә. Был тәҡдимгә нисек ҡарайһығыҙ? Мин ысын күңелдән ыңғай ҡарайым, сөнки һалымдарҙы кире ҡайтарыу ул мына әйтәйек, күп балалы ғаиләләргә, шунан һуң аларҙың экономик яҡтан положениеһына ҡарап, уларҙы минең ҡулымдан килһә, ул һалымды ғына ҡайтармаҫ инем, уҡыусы балаларға, студенттарға мин аны бушлай кертер инем. Сөнки йәштәрҙе спортҡа ылыҡтырыу өсөн аларҙың ата-әсәһенең кеҫәһенә һуғылмаһын, улар үҙләре теләп, килеп, спорт менән булышһалар, улар өсөн файда ғына булыр тип уйлайым. Ыңғай һөҙөмтә бирер тип уйлайым. Йәштәр шул эсеү, тәмәке тартыу менән булышмаҫтар, бассейнларға, футболға, волейболға, көрәшкә йөрөй башлаһалар, ул только беҙҙең халыҡ, милләт сәләмәт булыр һәм оҙон ғүмерле булыр дип әйтергә мөмкин шулай. Ул һаулыҡ та ныҡ буласаҡ, аның ғүмере лә оҙонаясаҡ. Ул ғүмерҙең оҙонлоғо бит ул ниндейҙер ваҡытта ғына килеп беҙҙе ҡыуып етмәй. Шуның өсөн аны бәләкәстән һаулыҡты нығытырға кәрәк. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Дәүләт Йылышы ҡоролтай депутаты Юнир Ҡотлоғужин булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.